Audio Qozon tovush yozdiruv studiyasi. Олеся, мен сеңа қорап тұрамда, тағын бір қорап қоям. Нәрсе дейіп қорап қоясың мені? Сен бүгін шунды ойшан, нәрселер турында ойлайсың сен бүгін? Міне ойлайм әлі, продюсер іші не дәрежеде ауыр екеніне. Міне қызық бейт. Шыннан да міне бұл заманда біздің құрметті тамашашыларыбыз, біздің ижад кішілерінің ішлері шунды жеңіл деп ойлайлар. Ләкин бұл алай түгел достар. Чөнки міне продюсер болу, жыршы болу бик көп тырышлық сарыф ите. Чөнки продюсерға жыршыны табырға керек, аның өзеншәлекле тембрына акцент ясап, аңа туры келген репертуарына булдырырга керек. Жыршыны оша білірге керек. Репертуар үстінде іш сарыф итәргә керек. Стилен булдырырга керек, бұл бірде арзан іш түгел. Анар концерт ясарга, видеоклиплар төшерергә. Һәм шушы төшергән әйберләрне, яздырган әйберләрне телевидение, радио, интернет шелтәрләрендә күрсәтер өчен барысына да саллыгына бюджет керек. Демек, менә чыктым да җырладым гына түгел дуслар, әле шундый кызыклыгына факт искә килеп төште. Менә авылга кайткач, миңа абый булай ди: "Энем, син бит театрга эшкә барган сыман барасың" дип әйтте дә, мин шаккатып калдым, нәрсә әйтергә белмичә. Шуннан да артист тормышы ул кызыклы хезмәт, ләкин шул ук вакытта бик күп тырышлык та сарыф итә. Көн сайын диярлек үз өстеңдә эшләргә кирәк. Һәм бүген бездә кунакта менә шушы юллар аша үткән һәм үтүче кунагыбыз. Ул яшь талантлы артистыбыз Айдар Рақипов үзенең иҗат төркеме белән. Әйдәгез каршы алыгыз. Бүген кыяшлы матур көн. Шундый матур көнне Айдар Ракипов концерты булачак. Ул һәммәгезне чакырып, көтеп кала. Айдар, привет, ты готов? Я әзірмін. Біраз борчылам инде. Хәзер тиздән килеп җитәм, ярамы, күрешербез. Sağmısınız? Ой, исәнмесез? Bir cappuccino гына бирсезме? Тәмле булсын. Зур рәхмәт. Акшамны машинада онытканмын. Хәзер алып келәм. Юк, кирәк, миннән булсын бүләк. Зур рәхмәт сезгә. Тукта, тукта, пожалуйста, тукта! Нет. Минем концерт башлана. Нет, не пущу. Концерт башлана Не могу. Ну не могу. Куда,
Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда кытырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Кыйып яңгыр яуган чакта, инеш булып килә агасым. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасым. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда кытырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасын. Бәхетемне килә табасын. Тәүлекнең хәерле сәгатендә исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Кунак Бит Шоу. Хөрмәтле тамашачылар, бүген инде бездә кунакта үзенең тәүге концертын «Эзлим мин табармын» дип атаган яшь талантлы җырчыбыз Айдар Ракипов. Сәмсез. Сәлам Айдар, ничек хәлләр? Аллаһка шөкер, яхшы. Сине күрүебезгә без чиксез шатбыз. Әлбәттә. Һәм сине кунакка чакырганбыз икән, сиңа без чәй һәм каһвә тәкъдим итәбез. Күңел түрендә генә йөрткән шундый иң эчкерсез хыялыңның чынга ашуын телисеңме? Яисә 150 ел гомер итүне сайлыйсыңмы? Мин дә ул җегете буларак, инде бөтен тормышка ашкан хыяллар тормышка ашса, Алла бирсә 150гә дә яшькә җитербез. Шулай булсын. Шуңа мин чәй. Чәй сайлыйсың. Әлбәттә. Бик әйбәт тәкъдим итәбез. Ә менә хыял дигәнне сайлап алганнан, Айдар, нинди хыялың бар синең? Менә күңел түрендә йөрткән. Нинди дип хыяллар күп инде ул тормышта куйган максатлар ул бит инде. Мин уйлыйм, кеше максаты булмаса, кешенең хыялы булмаса, ул инде бу тормышта яшәүнең мәгънәсен күрмим. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, бүген көндә үземә куйган максатларга, хыялларыма ирешеп барам. Әле ала бирсә күрсез дигән өметтә калам. Хыялыңны безгә әйтмисең димәк, әйме? Куркасыңмы әйтергә? Әйтмим. Алдан кычкырган күкенең Башы ярыла диләр. Айдар, менә син инде татар эстрадасына шундый әзерлекле, ышанычлы яшь җырчы буларак килеп кердең. Һәм инде бу миңа калса бик тырышлык сарыф иткәндер, бик күп вакыт сарыф иткәндер, әзерлек сарыф иткәндер. Менә беләсеңме,
Синең әзерләнү процессы кызыклы. Менә синең әзерләнү технологиясе нидә? Менә шул турыда сөйләп кит әле, һәм инде синең командада кемнәр бар? Әлбәттә инде киштән мин киемнәрне карыйм, үтекләйм, үтекләгәндә җырларны кабатлыйм, тынычландырта, ничек тә булса аяк киемнәрне чистартып куям. Булган фикерләрне туплыйм. Икенче көнне инде озаграк йокларга тырышам, чөнки барыбер да кичкене бит концерт булгач ул көч кирәк. Һәм юлга чыгабыз. Баргач инде әлбәттә ул репетициялар безнең. Һәм кичке 7-не көтеп концертка. Бу менә хәзер син инде артист булып формалашкачтан концертларга шулай әзерләнәсең. Менә артист булырга син ничек әзерләндең? Үз өстеңдә нәрсәләр эшләдең? Беренче музыкаль мәктәпкә йөрдем. Музыкаль мәктәпкә йөрдем, хорга йөрдем. Хорда инде без теге бас күз алдыгызга килә. Хорда малайлар, кызлар, сопрано, баритон, бас, тенор бүленә бит. Минем инде тавыш ничек булгач, мен инде кызлар кырына бастыралар. Шуңа күрә ничек тә булса дискомфорт дип әйтим микән туя башлагач, махсус укытучыга йөри башладым вокал бүлегенә. Без инде чыга идек, бәйгеләрдә катнаша идек, ел сайын әзерләнә идек. Шушы миңа этәргеч биргәндәдер дип уйлыйм. Аннары инде 11-нче сыйныфны тәмамлагач, мин Уфа сәнгать училищесына укырга кирдем вокал бүлегенә. Анда яхшы гына тәмамлап, Казанга укырга килдем. Казан һәм Мәдәният сәнгать университетына. Айдар, Казанга килгәчтән син бит инде эшчәнлегеңне продюсер белән дәвам иттең. Продюсерыңның ул өлкәдә әлегә тәҗрибәсе юк иде. Ягъни җырчы буларак син аның беренче проекты. Менә бу эшчәнлеккә алыну сине куркытмадымы? Ни дисәң дә, Менә ничек ышану синдә аңарга уянды? курыкмадыңмы? Ышану дип без инде Җәмилә белән 2000дә ялгышмасам 2018 елдан бирле аралаша идек ВКонтакте челтәрендә. Мин аңа җырларны җибәрдем, ул тыңлады, языштык, аралаштык. Җәмиләгә килгәндә ул инде иртән безнең 6-да тора, безгә яза башлай, менә шуны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк дип ул берничә адым алдарак бара. Үзе җырлар иҗат итә. Мин инде уйладым, беренче бит җырлады, үзе дә җырлый, клиплары да бар аның, карасагыз. Без күрдек, безнең Майдан каналында аның клиплары әйләнә. Шуңа күрә инде мин уйладым, сәнгатькә якынрак булгач инде беләдер дип инде. Әлбәттә инде безнең индәдер булса, уртак ялгышалар да булды, адымнар ясый менә бүгенге көндә шушындый нәтиҗә килеп җиттек дип. Димәк, сез бергәләп өйрәнәсез, бергәләп үсәсез бу өлкәдә. Айдар, менә инде продюсер белән ярты ел бергә эшләгәннән соң, сез инде шундый зәвыклы клип төшерәсез. Концерт программасын туплыйсыз. Яңа репертуар әзерлисез. Менә гомумән бу авырлыклар тудырдымы? Тамашачы канәгать калдымы һәм нинди фикерләр яңгырады? Килешәм, чынлап та без инде ярты ел эчендә 15 җыр яздырдык, 2 клип төшердек. Саллы хезмәт. Аллага шөкер, мин инде мондый көнне күптән көттем, әзерләндем. Шуңа күрә мин бик канәгать бу эшләрдән. Клипка килгәндә ничек тә булса җиңелчә шундый бәхетемне килә табасым. Җырны инде клип төшердек авылда, безнең Арча районында, Эшеле авылында кызлар белән. Шуңа ничек тә булса җиңелчә, шуңа ничек тә булса җиңел, рәхәт, яхшы клип килеп чыккандыр дип өметтә калам. Тамашачыларга килгәндә, бу сорауны инде тамашачыларга бирә кирәк, мен инде әйтә алмыйм. Менә алар Инстаграмда алар сиңа нәрсәдә булса язалармы? Концерттан соң вакытлармы, сүгәләрме? Инстаграмда инде минем апаларым димен инде мен Аллага шөкер, теге ал кешесе бит инде, гади кеше бит инде. Килеп Эшкерсез, кычаклап теге бала кебек хистәләрдер инде минек. Улыкаем дип, менә ошады икенче елда көтеп калабыз дип инде якты шундый матур теләкләрен телиләр. Менә шундый җылы эмоциялар, җылы матур сүзләр сине тагы да күбрәк эшләргә этәрәләр, әйбәт. Син гомумән менә бу интернет челтәрләрендә язылган комментарийларга гомумән игътибар итәсеңме? Мин инде һәрбер язган сүзләрне укып барырга тырышам, чөнки яңа бит кеше хезмәтен, вакытын салган. Шуңа күрә аларга җавап кайтарырга тырышам. Кемнең тәнкыйтен син беренче чиратта кабул итәсең? Әниемнең. Әниең синең бөтен әйбереңне җентекләп Минем бара. карый да, тыңлый да, или юк ди, шуңа күрә инде. Син менә үзеңнең башкара торган җырларыңа нинди хисләр саласың? Менә шундый тиз темптагы күңелле җыр икән, син чын мәгънәсендә сөенеп җырлыйсың аны, шушы җырның иченә кирип китеп. Һәм теге талгынрак җыр булган вакытта. Миңа калса инде һәрбер бүгенге көндә минем репертуарымда язылган җырлар, ул ничек тә булса теге былай гына теге тәкъдим итеп, ошый
әйдә алабыз дигән генә Җыр өчен генә түгел. Түгел, аха. Әйе, ничек тә булса барыбер җырны карыйсың, ул кыяфәт дип әйтик инде, эчке дөньясы белән миңа туры киләме, ул килмиме ул. Әлбәттә инде бар җырлар, аларга инде ничек тә булса әле үсәргә кирәк. Андый җырлар да безнең әле бар, әле эшләнмәгән. Шуңа күрә әлбәттә җырлаганда һәрбер җырымны тоеп, инде үземнең эчтәге булган хисләрне һәм әйтеләсе җырдагы сүзләрне тамашачыга җиткерергә тырышам. Менә җыр сайлауга ничек киләсең син? Нәрсәгә игътибар итәсең? Җыр сайлауга төрле яктан да килергә тырышабыз, чөнки кайвакытны бит була сүзләре матур, һәм көе ятып бетми. Көе ятып бетми. Ул бит инде ул менә син җырлыйсың бит. Җырлагач аңларга тиешсең, һәрбер җырның диапазон дигән нәрсәсе бар. Тембрына туры килергә тиеш, диапазонына. Шуңа күрә инде төрле яклап та біз инде тулысынча тыңлап яки ошамаган җирләрен төзәтеп эшләргә тырышабыз. Җәмил абый белән менә шундый килешмәгән очракларыгыз буламы? Ул әйтә, менә бу җыр Айдар шәп, әйдә алабыз, шуны җырлыйсың. Ә син әйтәсең, юк, менә минем күңелгә ятып бетми. Минем шуны әйтәсе килә, мин инде дөресен әйткәндә, тижерлар дип әйтик, эстрада җырларын бик еш башкармый идем. Инде Җәмил абый белән килешү төзегәч, ул мине киресенчә, миңа шундый кеше кирәк. Айдар уян, әйдә эшлә, селкет, менә шундый кеше кирәк миңа. Аллага шөкер, бүгенге көндә андый кешем бар. Ул тәкъдим иткән җырлар ничек тә булса күңелемдә әле бер дә менә юк, миңа бу ошамый дип талашып утырган чаклар юк. Аллага шөкер, барысы да яхшы, Аллага шөкер, эшләребез бар, эшләгән эшләребез бар. Менә инде җыр турында сөйләшкәч, сине сәхнәгә дәшәсе килә. Җырың белән безне сөендер. Әйдәгез. Әйдә, сәхнәгә. Чыгамын юлга, ашыгам сиңа, үзем хаман ышанам шуңа. Кайнар хисләрем бер сиңа гына, йөрәгем сөйли син тыңлагына. Бер генәм, насип ярым син генәм, булсак иде язмышта, бара кышка диңгенәм. Бер генәм, насип ярым син генәм, булсак иде язмышта, бара кышка диңгенәм. Килер, бәхетле мизгел, бер дә сер түгел, ышана күңел. Бүген дә бәлки сабыр ит алмас, әйтер сөюләрен әйтми түз алмас. Бер генәм, насип ярым син генәм, булсак иде язмышта, бара кышка диңгенәм. Бер генәм, насип ярым син генәм, булсак иде язмышта, бара кышка диңгенәм.
Аудио Казан ул Татарстанда Европа дәрәҗәсендәге беренче тавыш яздыру студиясе һәм төрле пландагы чаралар оештыру өчен Казанның иң үзәгендә урнашкан иҗади киңлек. Аудио Казан ул Казанның музыкаль учагы. Аудио Казан тавыш яздыру студиясе. Дуслар, без инде тапшыруыбызның икенче бүлеген башлап җибәрәбез. Һәм инде безнең икенче бүлекне мәктәп сораулары ачып җибәрә. Айдар, мәктәптә син ничек укыдың? Не, нормально. Нормально, ярый. Эй, аллашка. Ничә дүртлең бар ия? Әйтә алмыйм. Эшләр чыгадырымы? Эшле юк. Менә беренче сорау. Юк, тукта. Әу. Әгәр дә ул җавап бирмәсә безнең сорауларга, берәрсенә генә ялгышса ни эшләтәбез? Җырлатабыз инде. Яшь талантлы җырчыны җырлатырга Әйдә. кирәк. Беренче театр әсәрен кем язган? Вариантлар: Кәрим Тинчурин, Галиәскәр Камал, Габдулла Кариев һәм Мирхәйдәр Фәйзи. Әйдәгез, Галиәскәр Камал булсын. Риза. Кабул итеп алдык һәм ул Алды. дөрес җавап Дөрес, синең. дөрес. Әйбәт, киттек алдагысына. Чираттагы сорау безнең физикадан. Физикадан ничәле иде синең? Нормально. Бер җавап. Нормально. Исаак Ньютонның ничә төп законы бар? 2, 3, 4, 7. Законнарын сорамы, без ничә икәнен сорыйбыз менә Өч шу төп булсын закон. иде. Дөрес, Әмин. әйе. Өченче сорау география өлкәсеннән. Маврикийның баш каласы. Вариантлар: Маврикий, Порт-Луи, Мадагаскар һәм Мурундава. Мадагаскарга булган бар. Бүтәннәрендә. Мультигын караганда. Азакынчысы нәрсә булды әле? Мурундава. Булсын шул. Мурундава булсын, Булсын, әйе? әйе. Ялгыштың. Ялгыштың, әйе. Була икенче иде дә. Порт-Луи. Айдар, сине җырлатабыз инде. Әйдә. Нинди җыр Җырсыз җырлыйсың? булмый. Ничек безне һәм безнең тамашачыларны шаккаттырачаксың хәзер? Әйе. Һәм инде үзеңне әлбәттә. Әйдәгез, time to say goodbye. Әйдә, бик Әйдә. әйбәт. Conte partirò su navi per mari che io lo so, non esistano più. Io con te. О, афәрин. Менә бит. Кеш булды бу. Менә мин шушы тапшыруда Гөлшаклар катам безнең татар эстрадасы җырчыларына аларга бернинди шикләр юк. Алар шундый үзләрен иркен тотып, татарчада, русчада, чит илчәдә рәхәтләнеп җырлыйлар. Гомумән төрле репертуар җырлый ала безнең татар җырчылары. Афәрин. Афәрин, тагын бер каталык. Әйе. Айдар, менә шулай җырлаган мәлдә мин сиңа хәтта гашыйк булып утырдым. Искиткеч тавыш, аһәң, буйсын. Барысы да бар, әйме? Тик синең шәхси тормышың турында мин бер кайда мәгълүмат таба алмадым. Хәтта Instagram шилтәрендә дә бу турыда син ялгыш кына да мәгълүмат чыгармагансың. Менә бу шәхси тормышны син махсус пәрдә артында саклыйсыңмы? Яисә безнең телевизор караучы яшь шибәр туташларның Өметләре бәлки өзелмәгәндер синдә. Оялып кына куйды шулай. Шәхси тормышка килгәндә, юк бит ул, әлегә юк. Димәк, әлегә синең йөрәгең буш. Әйе. Син гомумән карьера белән генә шөгыльләнәсең әлегә. Тик мин барыбер сиңа ышанмыйм, чөнки иҗат кешесе ул һәрвакыт нәрсәгәдер гашыйк, кемнеңдер күзләре, кемнеңдер бөдрә чәчләре Гашыйк. илһамландыра. Менә илһамланып утырам, бидрә Айдар. чәчләреңә карап шуңа күрә Айдар, барыбер сиңа бит инде яшь матур кызлар язалардыр бит инде. язалар, Поклонницаларың, кызлар да яза, фанатларың бар бит инде. апалар да яза. Шуңа күрә инде Аллага шөкер язышабыз бүгенге көндә, әмма дә ләкин әлеге көндә шәхси тормыш иптәшем түгел, яраткан, сөйгән ярым юк. Миңа калса инде барыбер да ир кеше ягыннан теге ниндәдер булса, адам ясыйсың килсә, инде гаилә корасың килсә, фатирым булырга тиеш. Син шул Аерым. якны да уйлыйсың, йөрәк кушты дип кенә түгел, баш мие белән дә эш итәсең. Әлбәттә, шуңа күрә инде мин инде сөйгән ярымны үземнең фатирга алып кайтасым килә дип бүгенге көндә тырышабыз, ала бирсә инде Ходай насыйп итсә, алырга насыйп итсен. Сөйгән ярны табырга да инде. Шулай да барыбер кызык, менә мәхәббәт синең өчен бер сүз белән нәрсә ул?
Тормыш. Тормыш, әйбәт. Айдар, мен сені тыңдап тұрам да, сенің барбір іште анда нәрседер бар. Сен бітін әйбірін сайлап қына, ойлап қына, дұрыс етіп ішлейсің һәм әйтәсің. Менә бұл сеңа қыңмаша оламаймы тұрмышта? Қойшақта бит эмоциялар белән генә эш итәсе килә. Юк. Мин үземнең кирәкмәгән энергияны Сарыф итәсең. йөзгәндә волейбол уйнаганда минем чыгып бетә. Әле бу урында әйтеп үтәргә кирәк, хөрмәтле телевизор караучылар, Айдар Рәкыйпов ул безнең спорт мастеры кандидаты. Әйе. Алкышлап китик. Син үзең белән канәгать. Ничек әйтим, канәгать түгел мин. Менә нәрсә белән канәгать түгел? Мин бер кашан да үзем белән канәгать була алмыйчакмын. Чөнки канәгать булсаң инде синең эшеңдә туктатыла дигән сүз үзеңдә һәр вакытта, һәр көн сайын эшләргә кирәк. Ярар, менә безгә әйтеп үт инде, бер сыйфат, үзеңдә яратмаган бер сыйфатны әйтеп үт. Йөрәккә якын ул. Һәрбер сүзне әйткән сүзне мин ышанам бит әле. Ышанып, Үзең аша үткәрәсең. Әйе. Ул миңа калса кайбер әйткән сүзләрне, кайбер ситуацияларын дип әйтик, бераз бик теге үзеңә йөрәккә якын алмасаң да буладыр дип уйлыйм. Айдар, без сиңа махсус бер уен әзерләдек. Ул да булса, бездә студияда көй яңгырый, җыр яңгырый. Син инде әлеге җырны, көйне Танып белергә тиеш Әйе. булачаксың. шулай итеп безнең беренче трек яңгырый. Айдар, син әзерме? Әзер. Тыңлыйбыз. Билли Айлиш. Кул чабабыз. Дөрес Әйе. итәсең. Бу дөрес җавап. Дөрес әйе. җавап кабул итеп алды. Билли Айлиш. Аның иҗатын яратасыңмы? Юк. Яхшы киттек алга таба кабул Әйе, итеп уйлап алдык. тормыйбыз, әйе. Чираттагы ки? Айдар Галимов, сен минем җанымны яратса, Дөрес. Әйе. Айдар әфәнденең иҗатын. яратам. Айдар ярата. Тыңлыйбыз. Таныдың? Таныдым, җырын таныдым. Булай татарчасы зәңгәр тыма. Димәк, җавап синең? Зәңгәр тыма. Ә кем җырлый? Кем җырлый? Танымадыңмы? Моны мин әле Менә уйлавымча. бик аңлап бетерә алмыйм. Ялгышмасам, Менә- әлеге җырны Нью-Йоркта Карнеги холлда җырладылар, башкардылар. Татарчадан инглиз теленә инде тәрҗемә ясалган. Шулай. Әйе. Һәм кем башкара? Бәлки тембрын танығансыңдыр. Әлеге артист күптән түгел генә безнең тапшыруда да кунак булып киткән иде әле. Алина Шәрифҗанова. Дөрес. Кабул итеп алдык. Киттек алга таба. Җавап. Гүзәл Оразова. Дөрес. Әйе. Алга таба. Майкл Джексон. Дөрес. Киттек, соңгы җырны тыңлыйбыз. Монсын кем җырлый икән? Азрак тыңлыйк, бик тә матур җыр. Айдарга ошый. Мин әлегә танымадым. Әйт әле. Мин беләм, син әйт. Имтихан көтәбезне. Хәт. Җавабы. Әйе, яра. Димәк, инде җыр кем әйтә? Айдар Хәсән. Син, күңелемнең яралары син. Мин белмәгән булып калам. Әйе. Димәк, безнең башкарды әлеге җырны. Айдар Акипов. Җырның исеме? Син. Әфәрин. Әфәрин. Һәм безнең шушы уйныбызның абсолют җиңүчесе Айдар Ракипов. Әйе. бер җырда да ялгышмады. Аллаһ Әфәрин. шөкер. Аллаһ шөкер. Инде әңгәмә кырдык, уен уйнап алдык. Хәзер әйдә сәхнәгә. Сәхнәгә. Синең Әйдәбез. җырны тыңларга. Тыңлыйбыз сине, дустым. Киттек. Шумыртлар ак чәчәк аткан чакта очраттым мин сине
Ұшырашырға бірге барған шақта күтіп алам зарығып. Жүрегімнің янулары сен, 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 көңілімнің яралары сен, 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 көзлерімнің қаралары сен, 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 түндерімнің алтаңлары сен, сен, сен. Сенің güzelligіңе сұқыланып, матурым менің дейіп, сені генә ойлап таң арата, бәхеткәйім сен менің. Йөрәгемнең янулары сен, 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 күңелемнең яралары сен, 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 күзләремнең каралары сен, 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 төннәремнең алтаңлары сен, сен, сен. Йөрәгемнең янулары сен, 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 күңелемнең яралары сен, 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 күзләремнең каралары сен, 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 төннәремнең алтаңлары сен, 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 төннәремнең алтаңлары сен, сен, сен. Сен, сен, сен. Сен, сен, сен. Тәлгәш кызыл миләшләргә Кошлар назлап кына ырыла. Кошлар кебек мин дә сусадым бит, назланырга синең җылыңда. Кызыл миләш ачы була диләр, яшел сөю татлы буладыр. Кошларыма яшәү биргән сыман, өмет дәрман эстәп торадыр. Кызыл миләшләрнең кызыллыгы кызыктырган ахры кошларым. Ятлар кочагында гомер кичә, үтибездер язмыш кушканын. Миләш кызыллыгы вакытлыча, миләш кызыллыгы бер мизгел. Миләш белән кошның сөюедәй, нигә соң мин сиңа тиң түгел? Кызыл миләш гүя утта яна, ирененә кошның кагылгач, яшәүнең яме сүнеп бара, назларыңнан синең аерылгач. Кызыл миләшләрнең кызыллыгы кызыктырган ахры кошларым. Ятлар кочагында гомер кичә, үтибездер язмыш кушканын. Миләш кызыллыгы вакытлыча, миләш кызыллыгы бер мизгел. Миләш белән кошның сөюедәй, нигә соң мин сиңа тиң түгел? Кызыллыгы кызыктырган ахры кошларым. Ятлар кочагында гомер кичә, үтибездер язмыш кушканын. Миләш кызыллыгы вакытлыча, миләш кызыллыгы бер мизгел. Миләш белән кошның сөюедәй, нигә соң мин сиңа тиң түгел? Миләш кызыллыгы вакытлыча, миләш кызыллыгы бер мизгел. Миләш белән кошның сөюедәй, нигә соң мин сиңа
Айдар, біз енді үшінші бөлікке шулай әкірін генә матур гына күшәбез. Һәм инде шундый сорау сиңа. Менә беренче концертлар, беренче шундый адымнар дип әйтәсе килә. Нинди синдә хисләр тудырды, нинди куанычлар барлыкка китерде? Бірінші концертларым ол өзіне көрә ниндәдер болса, нәрсә әйтем инде, бүгінгі күнге қадар әлі ең бірінші концерт қойған күннәрімні хәтерләмим. Дөресен әйтәм. Теге эйфорияда булган микән, аңламай торган шундый хис барлыкка китерде. Мен инде уйлап ятам, Казанда булган концертымны да. Әлбәттә инде куанычлар, шатланам, чөнки минем хыялым тормышка аша дигән сүз, ашып килә дигән сүз. Ә менә концертта булган өлешен аңлата алмыйм. Менә күп кеше сорый. Ә менә куллар тирләде монда. Куллар тирле. Сез белсәгез, сәхнәгә чыктым. Беренче җырны җырладым. Мин халыкка карап торам, халык миңа карап тора. Нәрсә әйтергә булган бөтен уйларым югалды. Тезләр калтырый инде. Кеше күрә микән, юк микән димен. Йөрәк дөп-дөп килә. Йөрәк дөп-дөп килә. Менә шушындый тойгылар. Бүгін көндә Аллаға шөкер, инде тәмен тыйып, ләззәт алып эшлисең. Аллаға шөкер. Айдар, менә беренче концертны, беренче шундый зур адымны гадирәк итеп тә ясасаң була иде бит. Барбер халык сине яратып, сине көтеп, шушы концертка килә. Ә син юк, фильм төшереп, аны шулай матур иттереп тәкъдим иттереп, ничектер яңалык кертеп, шушы сольный проектыңны тәкъдим иттең. Менә бу фильм төшерү идеясы ул кемнеке иде? Ул бит чыгымлы эш. Әйтәсем килә, инде һәрбер эшнең ул бит мин генә түгел. Әлбәттә, безнең командабыз бар, безнең продюсерлык үзәге бар. Аллаға шөкер, минем бүген көндә продюсерым теге нәрсә дип әйтик, эшләгән эшен җиренә җиткереп, инде тулысынча эшләргә тырыша. Максимализм дип аталар таңдый кешене. Аллаға шөкер, бүген продюсерым шундый. Менә ничек тә булса булсын дип эшли. Менә кулыннан килгәнчә инде булсын, күрсеннәр, менә шулай итеп. Аның ничек дип әйтим инде, зурлап ничек бар шулай итеп, инде ул җиткәргә тырыша. Бу чынлап та зур бәхет, чынлап та бик зур рәхмәт итәсем килә концертка куйган барлык көчен биргән инде безнең командабызга, продюсерлык үзәгемә. Айдар, менә әтиәнең гомумән җырлау стиленә ничек карый? Минем әти белән әни бер кашанда да минем теге сайлау ягында бер кашанда кысылмадылар. Әлбәттә инде кичкенә вакытта син кичкенә вакытта дусларың нәрсә эшли, кайда йөри, шунда йөрисең бит инде. Спортка да бирелдек инде без, музыкаль мәктәпкә дә йөрдек бит инде, баскетболда, футболда, волейболда, нинди генә кайда гына йөрмәгәнбез. Бар дөньяны яуламакчы идең. Яуламакчы түгел, үзеңне ничек тә булса теге табырга кирәк бит инде. Ә менә җырдан мин бер вакытта да теге уңга тайпылмый гына шулай итеп бүген көнгә килеп җиттем. Әти-әнием бер кашан да әйтмәде, улым, нәрсәгә ул сиңа дип. Һәр вакытта да әйтәм, әти-әни, мин бәйгедә катнашам дип, алар инде үзләренең көчен түгеп, бәйгегә җибәрәләр. Әле бит әле ансы гына түгел, кичкенә вакытта шулай булгандыр инде заманалары. Истә әлеге видеоязмаларны карыйм, үскә кигән киемем, костюмнарым улдыз җегетнеке. Шулай булгандыр инде, теге костюмда алмаган вакытлар булгандыр инде. Әмма дә ләкин дигән вакыт булуына карамастан, һәр вакытта да мин шушы юлда булдым. Мин дә шиксез шатмын. Әти-әнием һәр вакытта да янымда. Әйдә, менә шушы хатирәләр дөньясына кирип киткәнбез икән. Бездә кичкенә генә видеосюжет та бар синең шушы гаилә архивыннан алынган видеоларны бергәләп карап китик. Әйдәгез. Қолын сақтата түттік ирәндік итәгінде Ил сақырға сәуға киттік емді әйіртәхінде Ел ераным егітіңді еткір ел етмәт ерге Яланда туғыл янала гелика болдық бірге
Ойдар, менә инде видеоны карап уздык. Сен инде кичкенә вакытта шундый мөләем, матур гына малай җырлап йөргәнсең. Менә гомумән үзгәрдеме берәр нәрсә? Мин 90-нчы елларда, 1990-нчы елларда туган бала, әле берсе дә теге сәхнәдә селкенеп биеп җырлаган кеше күргән юк иде. Кашандыр биюгә йөргән идем кичкенә вакытта инде, ул инде ансы аерым бер тарихи көннәр дип әйтик. Шушы кашандыр йөргән вакытны хәзер искә төшереп, инде биергә тырышабыз. Мин инде теге биючеләрем өйрәтә инде, алар кай вакытны әйтәләр дә, мен дөрешәмәсең дип эшләргә тырышабыз. Җыр ягыннан да, бию ягыннан да, сүз ягыннан да ничек тә булса тупланып эшләргә тырышабыз. Син бүгенге көндә перфекционистмы яисә эй булыр әле, үз җае белән барыр әле дип менә шулайрак? Мин перфекционист, һәрбер нәрсә үз урынында, һәрбер эшләгән эш 100%-ка эшләнергә тиеш. Тизме син, акырынмы син? Мин әзрәк теге озаграк уйлыйм инде. Мин уйлаганчы Җәмилә кай вакытны эшләп тә куя. Менә шул безнең менә шул ягы бар. Әйттем бит, миңа кирәк иде менә шундый кеше. Шушы мизгелдә тукталып алыйк да бер җиңелчә уен уйныйк. Әйе, Айдар, бу уенны мин сиңа үзем, шәхсән үзем әзерләдем. Без сиңа хәзер рәсемнәр күрсәтәчәкбез. Шушы рәсемнәргә карап, синең күңелеңдә нинди җыр туа, син инде шуны җырлап бирергә тиеш буласың. Инде уенны башлап җибәрәбез, дуслар. Миңа калса сезгә дә бик кызыклы булыр. Сез дә шушы рәсемнәргә карап, үзегездә туган җырларыгызны туплый торыгыз һәм безнең белән җырлый торыгыз, дуслар. Димәк, киттек, башлыйбыз. Беренче рәсем, менә тамашачылар сезгә дә күрсәтәм. Айдар, син дә кара. Менә нинди җыр туды күңелендә? Белмәдең син, күрмәдең. Бу минем җырым, йөрәгем урладым дип атала. Афәрин, яхшы. Афәрин. Бу хәтта әлеге фотосурәтне синең шушы җырыңа анда Яндекс битләрендәге, Google Play битләрендәге Әйе, куярга була. Моны бит төрлечә аңлап була. Шулай инде. Шулай. Менә син моны үзеңчә аңладың һәм җырлап бирдең. Алга Яхшы. табан, дуслар. Чираттагы сурәт. Кайсы кайын түгел инем дә. Юк, шулай инде, юк, әйе. Кайсы син? Аерым тик торам, ялгыш кайынны кочканмын, мин аны син дип торам. Шулай инде. Булсын. Дөрес. Яхшы, әйдә, монысын син күрсәт. Менә бик матур гына бер сурәт. Мәхәббәт инде кайларга куйманы. Әйе, шуннан да инде гаиләләр тулы булганда, һәр вакыт менә шундый матур җырлар туа. Гаиләле булырга ясый. Әйе, амин, шулай булсын. Тулы булырга ясына, тулы гаиләле. Нинди матур сурәт. Менә монысы. Синең теге менә тормыш стилеңә туры килә торган рәсем миңа калса, гелдә шундый перфекционизм ягыннан бар да идеал. Әйдәгез бәхетемне килә табасым дигән җыр булсын, чөнки чынлап та бәхет төрле төстә була. Булсын. Яхшы, әйдә. Җырлап үт инде. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын, синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Афәрин. Афәрин. Һәм Җир астында юллар юк була бит. Әйе, җир астында юллар булмас, җир астында юллар юк. Җир астында юллар булмас, исән чакта күрешик. Әйе, афәрин. яхшы, тагын бер сурәт бар. Әйдәгез. Менә шундый. Менә кызыклы гына монда. Эмоциялар. Әйе. Минем беләсеңме монда бу сурәткә карап нинди җыр туды? Шулай ук Салават абыйның күптән инде йылдыз санаган юк, күптән инде шашып көлгән юк, нәрсә булды? Дуслар, нәрсә булды? Булсын шул. Әйдә, юк, синең фикерне тыңлыйбыз. Сәришатныкы булды. Мин сиңа теге. Булсын, әйдә, җиләкле җәйләрнең оныта алмамын ямен, тоямын иреңнәрендә кайын җиләге тәм. Миңа кызык менә нигә бу җыр, димәк, син җиләк җыйганда, теге менә җиләк җыярга барабыз, син кайгырып аласыңдыр бәлки. Аннары җиләк җыйганда инде шатланасың, "О, җиләкле булдым" дип. Дөресен әйткәндә, андый эшләрне яратмыйм бик. Шуңа андый вакыт як эшләр. Шуңа менә. Яратмаганлыктан туды. Әлеге җыр. Чөнки һич көтмәгән җыр булды бу, әйе. Мин уйлаганым, уфтанманы җырларсың диеп. Юк. Яхшы, бу синең фикерең, белдек. Булды. Кызыклы гына. Ассоциатив уйлау фикерең синең миңа калса 100%-ка эшли дип әйтәсе килә. Айдар, син Һәм ул үзенчәлекле. Әйе, үзенчәлекле. Айдар, беләсеңме, сиңа карап
сұқланасы ғана келе. Сенің олдағы ижатыңда, тұрмышыңда шундай менә матур сүретлерден тұрсын еді деп әйтәсе келе. Ижатың бай болсын, тамашашы сені һәр вақыт яратсын, һәм инде жырларың белән безне сөендереп тұр. Бек зур рахмат сезгә. Гомерең озын булсын, 150 яшькә кадәр яшәргә насыйп булсын һәм жырла, иҗат ит, туктама һәм Майдан каналын кара. Сезнең белән саубуллашабыз, дуслар. Бүген бездә кунакта яшь талантлы җырчы Айдар Ракыйпов иде. Әйдәгез аңа тагын бер кат алкышлыйбыз, дуслар. Һәм инде гел безнең белән булыгыз. Без сезне яратабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Мизгел икән бәхете дә, мизгел сагышы. Гомер буе зата бара, язган язмышым. Илерепләр еласаң да, кайтмый югалткан. Өлешеңә төшкән көмеш, калмый шул арттан. Ник шулай, ник соң язмырсың исың? Йөрәгемдә янган утны ник сүндермисең? Ник шулай, ник соң язмырсың исың? Йөрәгемдә янган утны ник сүндермисең? Яралардан туған жанға жылы сөз кирәк. Сине аңлый бары үзе йылаган йөрәк. Ник соң тормыш әле кыйный, әле юата? Төннәрендә кояш чыга, таңда төн ята. Ник шулай, ник соң язмырсың исың? Йөрәгемдә янган утны ник сүндермисең? Ник шулай, ник соң язмырсың исың? Йөрәгемдә янган утны ник сүндермисең? Сабырлыкның да буладыр шиге. Сабыр савыты күптәннән тулган бит инде. Тик шулай да өмет нуры сүнми күңелдә. Күңел каядыр ашкына, белмим үземдә. Йөрәгемдә янган утны ник сүндермисең? Аудио Казан тавыш яздыру студиясы.